Без һәр вакытта да өмет белән яшәдек, эшләп, бергә булып, тырышып, татар халкына һәр вакытта да теге уңай шартлар тудырылды дип әйтәсе килми. Шуңа күрә без менә бердәм тырыш булганга гына шулай алга барабыз. Шул ук вакытта инде 90 елның башларында Советлар Союзы таркалганнан соң Яңа Россия күләмендә безнең Татарстанда бөтен дөнья конгрессы оештырылды һәм шушы еллардан башлап без бөтен дөнья татар конгрессы аша бөтен булган татарларны берләштереп, бердәм итеп, дус итеп, алга алып бару эшләре буенча эшлибез. Шуңа күрә безнең инде юлланма вакытында да безнең президентыбыз Рөстәм Нургаевич 24 сентябрьдә татар халкының стратегиясын кабул итүне бөтен дөнья татар конгрессына бурычлады һәм улан әйтте, үткәнне, бүгенгенә һәм иртәгә карап халык белән кабул итәргә диде. Шуңа күрә без инде үзебезнең утырышны башлап җибәрдек һәм татар кеше буларак, мөселман кеше буларак без һәр вакытта да үзебездән, әле әти-әниләрдән, әби-бабайлардан хәтерлибездер инде иң төп, иң кирәкле, иң мәгънәле һәм төп сорау ала торган безнең кыска гына сорау була торган ие. Кыйблаң бармы? Кыйблаң кайсы якта дип. Шуңа күрә без менә үзебезнең очрашуны башлыйбыз инде иң беренче Ильяс хәзрәткә сүз биреп, сез аны барыгызда беләсез инде, ул безнең 1000 еллык ислам динен кабул итүнең 1000 еллык исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе ректоры. Шуңа күрә Ильяс әфәнде сезгә сүз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Hürmetli Vasıl Ayazullah muhterem şuşu yerine hürmetlep kelgen бүгінгі жиында катнашым әле үземнең өлешемне кертим әле дип келген һәр кайсыларыгызны да Аллаһның улуг сәламе белән, җомга сәламе белән сәламлыйсы килә. Шул ук сәламнәргә өстәп безнең Татарстан Диния назаратының рәисе муфти Камил хәзрәт сәламын да сезләргә тапшырасым килә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһның рәхмәте белән менә безләр инде нинди чарага җыелганны һәр кайсыларыбыз аңладык. Бу безнең милләтебезнең үсеше буенча шушындый стратегия линиясына без килеп җиткәнбез икән, Аллаһның рәхмәте дип санарга кирәк. Әлбәттә, без шушында үзебезнең динебезнең, милләтебезнең ныклыгы, шушында гореф-гадәтләребезнең саклануында без чагылдырырга тиеш булачакбыз. Бигрәк тә безнең Болгар иле Идел буе җирлегендә 1000 елдан артык Аллаһның Кур'ан ахаңнары туктамады. Нинди генә авыр еллар булмасын, корылык булсынмы, ачлык булсынмы, сугышлар булсынмы, безнең шул вакытта яхшы вакытларыбыз да булды. Безнең ата-бабаларыбыз бер кайчан да иман нурын сүндермәделәр. Алар йөрәк бәгырьләреннән чыккан теләкләрен тели-тели, безнең балаларыбыз, безнең оныкларыбыз мондый авырлыкларны күрмәсеннәр дип алар күз яшьләре белән җылый-җылый дуга кылдылар. Аның бәрәкәте булып, бүгенге көндә менә безләр шушынарга килеп ирештек. Аллаһ Субхану ва Тәгалә менә бүген безнең җыюларыбызны хәерле кылып, дин әһелләре гомер бакый алар милли телне саклаучылардан булдылар. Менә монда да безгә Аллаһның рәхмәте шушындый мөмкинчелек бирелгән икән. Монда гади кеше дә, җитәкче кеше дә үзенең фикерен җиткерергә тиеш, битараф калырга тиеш түгел. Хәзер без ныклап Татарстанның 100 еллыгына әзерләнәбез инде, беләсез инде оештыру комитетында бөтен нәрсәләр белән алып барабыз. Шуңа күрә теге стратегияны караган вакытта без менә төрле шуларга әйләнеп кайтабыз һәм шул вакытта инде соңгы 30-100 еллар, 1000 еллар буенча карыйбыз да инде һәм үзебезнең эшле планнарны, юнәлешләрне корырга тырышабыз, шуның белән алга барабыз. Ләкин менә әйтәсем килә 90-нчы елның башларыннан без бу стратегия турында берничә тапкыр күтәрелеп караган проектлар да бар, язулар да бар. Мен инде интернетлардан карап, кемнәр язган, кемнәр булган, бүген алар кая,
нинди шул вакытта үзебезгә теге эшләргә дип планнар корганбыз, ул барып җиткәнме, барып җитмәгәнне. Шуңа күрә менә безнең инде хактан да 24 сентябрьдә президентыбыз үткәнне карап дигәндә без хәзер аны бик матур һәм төпле беләбез. Шуңа күрә бу стратегияның беренче эскизларын язган вакытта мин инде 25 сентябрьдә халкыбызга, безнең галимнәргә, активларга әйттем, һәр булган тәкъдимне кабул итәбез. Шул ук вакытта, әгәр дә безнең эшче төркемнәргә керәсегез килсә, без һәр вакытта да ачык, ләкин бу эшләр өчен генә булырга тиеш дип. Чөнки без үзебез өчен кабул итәбез. Һәм менә инде без Фәннәр академия ягыннан, безнең тарихи институттан, шул вакытта әдәбият, халык буенча энциклопедиялар буенча, төрле институтлар буенча biz үзебезнең галимнәрне, җитәкчеләрне җыеп, шушы эш белән ныклап эшкә кирип киттек. Һәм инде менә мин әле бүген иртә белән монда чалга килгәнче, без инде шушы менә 5 көн очрашу буенча шундый зур тәкъдимнәр ала башладык. Һәм менә безнең стратегиядә күрәсез 4 юнәлеш була. Без инде хәзер үзебезнең советны ясап, 4 юнәлеш буенча эшчән группалар оештырып, аларның җитәкчеләрен бүген билгеләп, ныклап, хәзер инде проект үстеннән эшли башлаячакбыз. Чөнки менә бу очрашулар безнең иң беренче кирәк. Эскизны күрсәткәндә сезгә аңлау үзебезгә, чөнки мин иң беренче көннән әйттем. Бу стратегиядә татар кешесе өчен сез дип сөйләшү тыела. Монда без дип сөйләшәбез. Мин һәм без. Минем фикерем буенча, бу документ зур документ булырга тиеш түгел. Ике эш бит, ул инде менә татар халкының төп идеяларын, төп стратегиясын күрсәтергә тиеш. Һәм инде киләчәктә менә шул группалар төзеп яңа төп программа кабул итәргә кирәк. Шул программаның төп максатын мин әйтергә беренчедән татар халкының birden bulur, Tatar halkı bütün dünyaya sevilgen, Россия күләмендә bütün ülkelerde tara, һәм инде татар халкының бердәмлеген саклау безнең өчен бик зур максат дип тора дип уйлыйм. Икенче максат татар халкының татар телен саклау. Бүгенге көндә төрле фикерләр бар, сез аны беләсез. Менә 2002-2010 елларда перепись населения булганда безнең халыкны бүлеп тә карадылар. Ләкин татар халкы бүленмәс дип ышанам мин. Төп максат, төп идея стратегияның бу безнең өмет дип уйлыйм. Менә без халыкка Казанда, районнарда лекциялар укыганда татар тарихы буенча күптән түгел генә бер яшь кенә бер җегет миннән сорады, "Раил абый, күпме татар тарихында казанырга була?" ди. Киләчәгә турында кайчан сөйләшәбез ди. Менә җәмәгать шушы стратегия, шул безнең киләчәгә турында сөйләшә. Без инде 16 январга хәтле әле бу эскизны күрсәтмәгән идек. Үзебез язып, 16 январда без аны халкыбызга җиткереп, үзебезнең сайтка илдек һәм шушыннан соң инде безгә бик күп кенә тәкъдимнәр, шелтәләр килә. Безнең иң төп бурыч менә шушы стратегия белән очрашып халыкка күрсәткәндә татар халкының битараф булмавы. Бу иң зур бурычларның берсе, әгәр дә без һәрбер татар кешесенең шушы стратегияның аңын һәм йөрәге аша үтә алсак, ул аны минеке дип уйласа һәм аны үз өстеннән эшләргә кабул итсә, бурыч итеп, безнең ул вакытта өмет була. Шуңа күрә дәүләтме, муниципалитетме, гаиләме, кешеме, безнең автономиялар, конгресслар, біз барыбыз да бердәм булып барабыз. Шул ук вакытта әйтәсем килә, фикерләрнең төплеләре бар, тирәнләре бар, хуплый торганнары бар. Күп кенә вакытта теге сөйләшүгә чыгарулар бар, кай вакытта теге әйтәсе килгәнгә әйткән сүзләр дә бар. Барсы да ярый. Барсын да түзәбез, барсын да карыйбыз, барсын да эшлибез. Аннары инде иң кирәкләрен тизеп, язып, халыкка күрсәтеп, шуннан соң инде без стратегияны кабул итәбез. Чынлап та бөтен дөнья татар конгрессы җитәкчелек белән матур элемтәдә яши, бик матур килешеп, бер-берсен аңлап. Менә бу безнең бүген алдыбызга куелган документны эшләүдә дә, аны тормышка ашыруда да
bizning prezidentimizdan chiqib birgalab ishlangan bu mexanizm biz buni ko'tarib olirga tiyishmiz. Bizning yetakchiligimiz Allohga shukr bizga xayr fatihalar. Biz birga bo'lgandagina, birdan bo'lgandagina, qaysigina ulkan olsak da ma'arif sistemasini olabizmi? Shuluq madaniyat sistemasini olabizmi? Qaysigina hatta shusha butun ülkelerini olgan vaqtda biz har vaqtda birga bo'lirga tiyishmiz. Bizning tilimiz sog'inda mana bunday birida ko'p o'qituvchilarimiz o'tiradi. Ularga rahmat, ularga rahat turmush kelmadi. Bigrakda tatar tili o'qituvchilarına bek yaxshi bilamiz. Bunda bizning kitobxona müdirlari o'tiradi. Ular bizning eserlerimizni, şuluq aytasiz so'zlarimizni xalqqa yetkazuvchilar. Bizning bunda şuluq vaqtda jurnalistlarimiz o'tiradi. Ularga rahmat. Bir-birimizni qiynamaycha, bir-birimizni yaqin, motor kelib, har birimizni anglab, har birimizda tatar quyusuna birgina tomchi bo'lsa da biz suv istarga tiyishmiz. Halktan da mine takdimler bilen, bütün nesneler bilen biz tanışabız. Türlü ülkelerden gelen. Kişiyle sonuna İGA Fatkaç'ta ben özümüzün kongresinin saytını açkanıyım. Anda Ferizapa'nın da takdimleri koyulgan şuna göre biz bir nindi reviziya yasamız. Biz barımızga da zor ihtiram ile qarayız. Çünkü her bir Tatar şahsı büyük bulamı yoki ongli bilan taqdim qilsa ekan, biz har vaqtda da alarga shart qaraymiz, ishchan gruppalarga beramiz, oyda nechta yetib, ani olib borga mumkinlik. Hali mana hozir tag'in bir necha taqdim berdilar. Shunga ko'ra alar uchun biz bek shotmiz. Eng birinchi endi u betaraf bo'lib qolmau. Mana hozir aytamiz endi xalqdan da bizning mana bu strategiyaning xalqqa chiqarib anglatuimiz Anı birgelep alıp baru hem şu vaqtda qabul etip turmushga oshirib bo'yicha bugungi kunda bizning bütün yoqdan da oңай şartlar tudu deb aytırga bo'ladi. Oңайны mında kavishka bilan olarga bo'ladi, bulay deb aytırga da bo'ladi. Hem shunga ko'ra biz yetdik, bizga kerak strategiya. Shunga ko'ra aytamiz endi o'silish deganda olg'a boru turunda deganda mana haqdan da biz bir necha bu ishlarimiz bo'yicha yo'nalishlar bo'yicha, yo'l kartalari, planlar bo'yicha biz niqlab qaraymiz. Hali mana ko'pdan turgagina bizning prezidentimiz Moskvaga jibardi 100 yillikning nishik o'tkaruv bo'yicha zo'r planlarni. Xalqdan da mana biz har vaqt aytamiz Tatar turunda hem bizning bayramlarimiz turunda bunda eng birinchi g'ayib bizda da. Tatarni jir biyu soban to'ylar bilan bilamiz, shunga aylanib bitdik indi deb. Shunga ko'ra mening bilan kelishim, lekin anu turunda mening o'zimning da fikrim bor. Shunga ko'ra mana bu planlar qabul etganda, anda bizning milliy bayramlarni, mana men butun yerga borganda yoki menga kelganda, menda kelganda, birga bo'lganda men aytaman. Agarda sen bilib bitirmagan xalqning xarakterini bilasan kelsa, eng birinchi senaning borib milliy bayramına borasın ekan, ular nechikchini qarshi oladilar, nechik kiyinarlar, narsalar andashinglar, nindi ulug'lik bor birisi bilan, ustal ortida nechik o'tirganingda borib, sen anglay boshlasan, bu xalq anglama. Zo'r e'tibor bilan qaraymi, bir-birsini yo'qmi? Jırlari, biyulari, milliy kiyimlari. Mana biz Nurratga borganda, anda biz xalqlar do'stligi yurtida bo'lganda bizga ko'rsatdilar muzey eksponatlari osha Tatar xonimlarining milliy kiyimlari. Har bir jipga xatli anlatib beradilar, ni uchun o'z vaqtida u bo'lgan deb aytdi. Biz uni tushirib qoldirdik. Biz bugun ülkelerga borganda, shu vaqtda Tatarstanlarga kelganda boramiz. Bizning motorgina qizlarimiz kiyinalar milliy kiyim deb anglab bo'lmaydi. Bunda tagi Moldaviyaning da elementlari var, Ukrainada da var, Belarusiyada da var, Chuvashniyada da bütün bo'lgan elementlarni motor deb bilib qo'yganlar, bizning milliy kiyimlarimiz var o'zimizning. Şol vaqtda istorga chiqganda milliy rizqlarimiz deb shunda ko'rsatdilar bizga qozumasi bo'yicha zo'rliq bayram. Ol mana biz hali dekabrda Tatar tuqumi oti degan o'zimizning otni federal ministerlikda ani tirkatib o'zimizga tanıqlık aldık. Bizning Tatar xalqi har vaqtda otli bo'lgan u. Biz onu ko'rsatib, anlatib, şu tanıqlıkni aldık.
Безнең бит тормышыбызда казлар дигәндә казлар тоже гаиләләр буенча никахларга теге бөтен туйдагы атрибутлар белән бөтен нәрсә чыкканнар. Менә күрсәтә башлыйсың. Мин күп әйберләрне аңласам да, кайбер җирләрдә килеп чыга, күрәгез әле дип. Шуңа күрә менә бу стратегия дигәндә, бу хактан да җырлап, биеп, сабантуйлар үткәреп кенә йөрү түгел. Елда 365 көн була икән, без сабантуйны үткәрдек, бер көнме, бер аймы, алган вакытын без эшләргә тиешбез, үзебез өстеннән эшләргә тиешбез. Сабантуй оештыручыларга рәхмәт әйтеп, килгәннәргә рәхмәт әйтеп, шушының белән горурланып, тагын алга барырга кирәк. 90-нчы еллар башында безнең 91% әти-әни үз балаларын татарча укытабыз дип гариза яздылар. 25 ел узып бетте, хәзер 69%. Кайда без югалттык 22%-ны? Әле бит әле без әйтәбез, ул вакытта Советлар Союзында туып үскән әби-бабайларыбыз, авылларыбыз бөтен бәрсе бар иде. Хәзер менә күз алдына китерәбез, безнең барыбызның да 80-нчы елларның азагында, 90-нчы елның башларында аларга 30 яшьләр тирәсе кызларыбыз, егетләребез алар татарча беләме? Аңлыймы? Укыдылармы? Алар хәбәрсудә кияүгә чыктылар. Өйләнделәр, аларның балалары туды, без оныклары булдык. Алар үзләренең балаларын, безнең оныкларны татарча тәрбияли беләме? Сүзләрен беләме? Шуңа күрә мәктәп ачу бик кирәк. Асында сүз дә юк. Һәрбер шәһәрдә, без һәрбер авылда безнең татарча башлангыч мәктәп булырга тиеш. Безнең булырга тиеш 9 класслык, 11 класслык мәктәпләр. Безнең университет булырга тиеш. Безнең укырга мөмкинлекләр булырга тиеш. Ләкин әгәр әти-әни булмаса, бар булмаса, без бер кайда китәбез. Без иң беренче пунктка кайтабыз үз аңына. Аңың булып, төпле булып, милләтле булып калсаң, безнең бөтен нәрсә дә үзеннән үзе шишләшә. Шул вакытта без әйтә башлыйбыз, әле менә кичә 3нче көн очрашканда да мен әйтәләр, менә бит инде хәзер татар теле буенча дәресланнарда әс калды дип. Әйтәм, безгә бит берсе дә комача алмый. Безнең күп вакытта дәресләр бетә сәгать 1-дә, 2-дә, мәктәпләребез буш кала. Әгәр дә без татарча өйрәнәбез дисәк, без бит мәктәптән соң калып өйрәнә алабыз. Укый алабыз. Кемдер әйтә, юк ди. Миңа лучше бирсәләр бөтен сәгатьне дә ди. Әгәр дә без булай калсак, юк дисәк, бит инде әле күпме юк белән йөреләчәкбез. Ә без бүген тәкъдим ясыйбыз. Шул ук менә без стратегия дигәндә, бу безгә тәкъдимнәр, бер вакытта сүгүләр дә безгә әйтәләр. Без бу стратегия белән әкренләп кенә юнәлеш дигәндә теге бу системага кирип барабызмы, яки юнәлеш буенча барабызмы? Безнең стратегия Татарстан Конституты нигезендә языла. Шуңа күрә без тәкъдимнәр дә ясыйбыз. Бүгенге көндә ул шулай. Шул ук вакытта әйтәм, менә без стратегияны 16 январьда караганда һәм бүгенге белән без инде әзрәк үзгәрешләр киттек. Стратегия ул булачак тере организм. 30 августта кабул иткәннән соң да, әгәр дә без мөһим кирәк дип тапсак, без аны бергәләп җыелышып, сөйләшеп, кабул итеп, үзебезгә эшкә кертә алабыз. Хактан да без әйтәбез инде, республиканы алдыннан без бу проектны Милли шура әгъзаларын җыеп, киң состав белән, зур тантана белән кабул итәргә телибез, һәм аны раслап, шуннан соң инде мин хөкүмәткә дә, дәүләт советына да, бөтен дөнья татар конгрессиясеннән чыгып, шушы безнең стратегияны тормышка ашыру буенча бергә эшләү турында сорау язачакмын. Милли шура рәисе буларак та һәм премьер-министрның урынбасары булачак та. Шуңа күрә минем уйлавымча, бу республиканың конституция буенча эшләгән документ булгачтан, безнең монда хөкүмәт документы да булырга тиеш, һәм дәүләт советы да документы булып, безне монда республикада һәм бүтән өлкәләрдә тормышка ашыру буенча дәүләт ягыннан без хөкүмәт буларак аны үз өстенә алып, без эшләргә тиешбез. Чынлап та бу стратегия дөресен әйткәндә, моннан 30 ел элек кабул ителергә тиеш иде. Ягъни декларация кабул итүгә, менә бу стратегия кабул ителгән булса, без бүген тел юк, дин юк, ул юк, бу юк дип елап утырмас идек. Әмма ләкин соң булса да уң булсын, стратегия ул бик зур нәрсә, ул хәрби термин. Ягъни милләткә, дәүләткә куркыныч килгәндә, шундый стратегияларны кабул итәләр. Әле бу Россиядә бер милләттә дә юк, Россиянең үзендә бар, ул дәүләт стратегиясе. Һәм менә татарларда беренче булып дим, чөнки Россиянең дәүләтнеке, димәк татар моңа өлгергән. Алайда минем шушы стратегиягә
Келіп жетмеген үш орынға игътибар етесім келе. Біріншісі дәулетшілік идеясы турында бүтінлей сөз жоқ. Татарстанда біздің дәулетіміз, оның ішінде күресшілер керек, әлі Татарстан бізді бірлестіріп тұрар. Ғумумен, татар дәулетсіз болмаған бір қойсанда 1000 жыл бойы дәулеті болған, һәм милләтне ұлы зор идеялар тирәсендә бірлестіріп була. Дәулетшілік идеясы менә шушындай зур идеяларның берсе, шуңа күрә дәулетшілік турында жүмле арасында булса да салып калдырырга кирәк. Ул һәр татарның йөрәгендә утыра дәулетчелек. Икенчесе дин мәсьәләсе йомшак куелган. Чөнки Аллаһ Тәгаләне әйләнеп үтеп без бәхетле дә бәйсез дә була алмыйбыз. Татар халкы менән ничек 1000 ел буе дәүләте булган, аның 1000 ел буе дине дә булган, иманы да булган. Әмма ләкин мин динне мәчеттә тәсбих тартып утыруга гына кайтарып калдырасым килмәй. Дин ул гаделлек, дин ул югары әхлак, дин ул гыйлем, дин ул мәгрифәт, дин ул гайрәт. Үзеңнең милләтең, дәүләтең, җәмгыять өчен хәтта кирәк икән утка да керү. Менә шушылай итеп без улуг тәңге безнең җитәкчеләр дә үрнәк булырга тиеш. Әгәр безнең җитәкчеләр шушыны язучылар үзләре дә милләткә үрнәк күрсәтәләр икән, милләт безнең артыбыздан китәячәк. Өченчесе, йомшаграк урынында ул бик күп язылса да милли рух. Әгәр милли рух булмый икән, милләт ул бетә җәмәгать. Милли рухка бөтенесе дә керә, милли мәктәпләр дә керә. Аңа керә милли тарих та керә аңа. Аңа керә университетларда, аңа бөтенесе керә. Менә шушы милли рухны без уята алабыз икән татарда. Ул бар иде бездә. Biz milletni саклап кала алаячакбыз. Менә бигрәк тә милли мәгариф системасына игътибар итәсем килә. Мәктәпләр булганда милләт яшәячәк. Менә революция хәтле бит дәүләттә булмаган. Әмма ләкин татарның мәктәбе булган, мәдрәсәсе булган, мәгариф системасы булган. Һәм аны кемнәр тоткан? Татар байлары тоткан. Бүгенге татар байларының акчасы кайда? Әнә Америкада янды дөрләр. Менә шушыны университетлар ачкан булсалар, милли мәктәпләр ачкан булсалар, бүген укытучыларыбыз да җылап бутырмас иде, эшсез калдык дип. Шуларда эшләрләр ие. Әнә дәртмәтләр, журналлар ачканнар, газетлар ачканнар. Сез бүген берәр татар байының газет чыгарганын, журнал чыгарганын, яки мәктәп тотканын ишеткәнегез бармы? Юк. Шуңа күрә менә шу милли рухка бик нык игътибар итәргә кирәк. Менә бу стратегия милли республикаларны бетерәбез дигәнгә җавап. Милләтләрне бетерәбез дигәнгә җавап. Milli işler boyunca ministerlik bulsa, onun bütçesi bulur idi. Ona akça karalır idi her punktuna. Bunların her punktuna bir çorakçalar gerek bulacak. Şuna göre durmuşka aşırı devlet üstünde bulurga diyiş. Millet eğer ışana iken, devlet için sınav tutungan. Millet bizim arttan gidecek. Ne Vasile Efendi, biz de beklerge kuşlar. Ben bana başta kuşulmadım. Unyapkına yürüyler bular. Üstten çürü için de kılanalar ahırı deyip. Ondan parayım. İnternetten karab baran kaya uçurashullar to'xtalmaydan belki bu so'nggi shansdir. Belki bu so'nggi talpinishdir tatarning bitamiz deb. Bitirarlar bir jamoat turishni aytganda bitiramiz deb bitirmaylar. Mana strategiyalarini qarag'iz, unda milliy respublikalarda yo'q, unda millatlarda yo'q. Belki mana shushining tirasida birlashib biz 7 milyon, 10 milyon tatar xalqi. Shunga ko'ra men qatnashirga bo'ldim bu ishga. Eğer kimdir milletin bir ulu barmak başlıklarına işleyken milletke, minanın ayağı astına yüreğimi koyar. Millet yine isen kalsın. Dilimiz bulsun, dinimiz bulsun. Ondan tağın bir söz eklesim ile yumkaklar. Bende söyler takdir güler değil. Biz 50. yılda hatlı plan kırdık. Ama dünyanın niçik barasın bir gün bilmeyeceğim evet. Gün çıkıştan Kıtay gile. Gün baştan Avrupa biz indi bölgeler koygan eme. 40 türlü ülkege. Biz bir Urus bilen Kıtay arasında kısılıp kalırga da mümkünbiz. Kimlerge dayanabız, kimler bizim sayuzniklar bular. Mine şu vakitte özümüz gibi bekitsiz halklarını tutlarga gerek. Biz bir ömür boyu lider millet bulduk. Şuvaşlarını, marilarını, utmurtlarını, başkırtlarını, muhçılarını, erisilerini onlar bizge karab durabilir. İdil Ural'ın düzedip 17. 18. yıllarının başında Bolşevikler bitirdi. Mine şu halklarının yanadan lideri buluyor. Biz özümüzgene birey işliyor olmayız. Alıp gittik özümüzün arttan. Belki dünyada aytıp parayla bu tatar sınavda zor halık iken bit. Stratejisi de var. Devleti de bulaşak. Millet de insan bulaşak. Şuna göre Vasile Efendi, min rahmet eytem bu başlayan işlerinizge tatar konunu sizge güler eytem. Belki ondan da koy bir punktlarını alırsınız. Birge işleyip milletimiz için cemaat.
her татарны уята алсак, татарның һәр үзәнәген уята алсак, ул безнең арттан китәчәк. Татар бик ышана торган халык ул, бик изге халык ул, галим халык ул, бөек халык ул, һәм иншаллах мәңгелек халык булыр. Рәхмәт сезгә. Алыгыз. Мин гомумән бик шатланам бу сүзнең, бу эшнең башлануына. Яңадан туу процессының башлануы дип аңларга кирәктер. Рәхмәт, Васил Газович, бу эшкә торугызга без сезнең ярдәмчегез булырбыз. Күпме кулыбыздан килә. Ике сорау минем. Беренчесе, ул тел турында, тел баласы. Без татар баласының телле булуын телибез. Бу безнең беренче теләк. Әмма ләкин, монда минемчә чалыш кырып киттек без. Моннан бер 15 ел элек нишләптер без бөтен телне тәрбияләү мәсьәләсен бары тик гаиләгә кайтарып калдырдык. Әйе, гаиләдә сөйләшергә кирәк. Гаиләдә сөйләшкәч, без бит налог түлибез. Башкалар да түли. Нишләп ул чакта урыс алай теге гаиләдә сөйләшү буенча белән генә чикләнми, үзенең балаларын рус телендә укыта, университетларда укыта, һәм башка уку йортларында. Шуңа күрә минемчә татар баласын телле итү, ул бәйләнгән даими рәвештә, көчләп дип әйтәм, насильство түгел, ничек сүзе бар бит әле. Туган телдә укыту аны мәҗбүри рәхмәт. Мәҗбүри рәвештә татар баласын укыта башлау, кайда гына яшәсә дә, менә моны юлларын эзләү. Икенчесе. Казан буйлап йөргәндә йөрәкләр титри һәм әрни. Татар теленең иң рәнҗетелгән, татар теленең урамнарда иң рәнҗетелгән һәм татарны руслар, минем ялгышуым мөмкин, мине төзәтерсез әгәр ялгышсам, татарны руслаштыру буенча үзәк ролен Казан үти кебек. Казанны хәзер миллиләштерә башларга кирәк, ныклап торып. Мин әгәр дә теге фикерне ачыклап әйтә бетерә алмыйм икән, башка иптәшләр бәлки кирәк мөмкин булса дәвам итәрләр. Кыскасы, менә шу ике сорауга үзегезнең фикерегезне әйтәм һәм рәхмәт әйтәм тәмам итәм. Бик зур рәхмәт. Телне саклап калыр өчен безнең ике яктан да җаваплылык булырга тиеш. Сез дөрес әйттегез, дәүләт һәм гаилә. Икесе дә үзенең миссияларын укырга тиеш. Әгәр дә бер яклы гына була икән, озак итеп булмый. Шуңа күрә ике яклы дөрес әйтәбез. 2010 елны беренче президентым Минтимер Шәймиев декабрь айында закон кабул иттеләр. 15% түләү. Менә шуны бу картада юк. Аны кертергә кирәк, аның чималларын карарга кирәк. Без мәктәпләрдә дә, без шулай торып халыкның уй фикерен, то есть теләген арттырабыз.